Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Көтелгән ачкычлар 63-нче комплекста социаль ипотека программасы буенча йортка күченү булды. 13 җомга көн төрле ырымнарга ышанучан кешеләр бу көнне саграк булырга тырыша. Чалалар ниләргә ышана? Бүген Чаллыда 63-02 йортында фатир ачкычлары тапшырылды. Күп катлы йорт социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Бирегә яшәргә күченүчеләрнең күпчелеге бюджет оешмаларында эшләүчеләр, грант тоткан медицина хезмәткәрләре һәм яшь гаиләләр. Аларны котларга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев һәм безнең төшерү төркеме дә килде. Максутовлар гаиләсе Чаллыга Ташкенттан күченеп килгән. Ринат һәм Гөлнара анда туган, үзләренең зур өйләре булган. Ләкин яшь парларның үз тарихи ватаннарына кайтасы килгән. Чаллыга алар балалары белән кайта һәм алар бирдә беренче тапкыр кар күрә. Ой, они были счастливы, они в снегу, так любят снег, играть в снегу, они вот заходят полностью облепленные снегом, настолько им нравится, их не пугает вот этот холод. Иногда мы даже говорим, холодно, может посидим дома. Нет, их это не пугает, дети счастливы. Максутовлар гаиләсе грант тоткан. Гөлнара медицина хезмәткәре. Ул 2 ел инде 3-нче балалар шифаханәсендә табиб-гастроэнтеролог булып эшли. Я безумно счастлива, что ко мне приехал высокопрофессиональный специалист, гастроэнтеролог, который любит не только свое дело, любит и детей, и коллектив. И одним словом сказать, очень добродушный, очень отзывчивый. Максутовлар 3 бүлмәле фатир ачкычы алган. Тамир һәм Тимур зурларча үз бүлмәләрен проектлау турында сөйләшә. Тут кровать, а вот тут будет стол, и вот тут будет стол, где мы с братом будем учиться. Здесь будет того стол, где будет наши машинки лежать. А машинок много? Машинок всего лишь 2. Бүген 170 чаллылы үз фатирларның ачкычларын алды. 63-02 йортында табиблар, укытучылар, күп балалы гаиләләр һәм башкалар яшәячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Бүген 13 җомга көн төрле ырымнарга ышанучан кешеләр бу көнне саграк булырга тырышалар. Чаллылар ниләргә ышана һәм алар фикеренчә атна датасы һәм көне шулай туры килгәндә ни эшләргә ярамый. Мондый сораулар белән безнең төшерү төркеме шәһәр халкына мөрәҗәгать итте. 13 җомгага туры килсә, бу күңелсезлекләр көне дип атала. Кайберәүләр нәкъ менә бүген гел уяу булырга кирәк дип ышана. Вот так по сторонам, по 3 раза вот так, и все. И все нормально будет. Если черная кошка пробежала, что вы делаете? Не обойду обязательно, даже пусть белая пробежит. Я никогда не верю на 13 числа, на черным кошкам. Вот всегда верю Богу только. Все будет хорошо. Без шулай ук бу турда хезмәттәшләребездән дә сорарга булдык. Алар төрле ырымнарга, билгеләргә ышаналармы? Мин ышанмыйм мондый юрауларга. Шулай ук әле менә 13 саны белән бәйле безнең гаиләбезнең дә кызыклы тарихы бар. Туебызны без август аенда 13 числода уйнадык һәм ул шулай ук җомгага туры килгән иде. Машина сломалась или ногу подвернула или еще что-то. Или какую-то вещь не могу найти в поездку. К примеру, я не еду. И у меня появилась какая-то такая примета, что если я вернулась в редакцию, то обязательно нужно посмотреть в зеркало, скорчить какую-то рожу и уже уехать со спокойной душой на съемки. Я не считаю, что это в 21 веке стоит на это обращать внимание. Лучше делать нормальные вещи самому, хорошо делать, и все будет нормально. И никакие черные кошки не повлияют на это. 13 җомгага туры килсә, элек-электән хәерсез көн булып санала. Быел ул иске яңа елга туры килгән. Без нумеролог-крадологтан шайтан дюжинасыннан нәрсә көтәргә була дип сорадык. Это хороший день для начала торговой деятельности, для начала творческой деятельности. Это хороший день для купли-продажи. В этот день рождаются люди с хорошими возможностями в дальнейшем жизни. Быел 13 җомгага гыйнварда һәм октябрьдә 2 тапкыр туры килә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Кайбіреулер унычы жымға күнінен қурықса, башқалар оның оңыш кетіруіне шана шолла парлары түрлі шанулардан орынырға һәм туйларын сихри датаға туры келген жымғада өткәрге болған. Яңа үйленішушілер білен біздің тішіру түркіміде оралашты. Әдилә белән Илдар эштә таныша, икесе дә ветеринар булып эшли. Ярты ел элек Илдар сөйгәненә тәкъдим ясаган. Узган җомгада аларның никахлары булган һәм алар рәсми рәвештә 13 җомга көнне мөнәсәбәтләрен теркәде. Әтиәниләр шаккатты, сөенде. Безнең өчен алар бик шат, без үзебез дә бик шат. 2022 елда Чолда 3,5 пар гаилә корганы. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 6%-ка күбрәк. Гадәти булмаган даталарга һәр вакыт ихтыяҗ бар. 13 җомгага килгәндә бу көнне 3 пар үзләренең мөнәсәбәтләрен рәсмиләштерергә булган. Бу елда безнең күбрәк 23 белән бәйле соннар кызыктыра парларны. Менә 23 февральдә ел көне булга карамастан без эшлибез. Ул көнгә уже 22 пар үзләренең законлы никахларын рәсмиләштерү буенча заявлениелар бирделәр. Шулай ук 23 мартта бик күп заявление, 40 пар заявление бирделәр. Язылышуларның рекордлы санын җәй көне көтәләр. Әйтик, 2023 елның 23 июнь көнен алдан билгеләп куя башлаганнар инде. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 24 сәгать эфирда күңел радиосы тыңлаучыларын шаккаттыруын дәвам итә. Бер тәүлек буе алып баручылар үзлексез туры эфирда тапшырулар алып барды. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Радиомарафон 12 гыйнвар көне иртәнге сәгать 7-дә башланды. Әңгәмәләр, онлайн-концертлар тыңлаучылар белән төрле темаларга аралашу, гадәти булмаган эфирның төп программасы иде. Без инде гомумән моны шушы проектны 24 сәгать эфирда дигән проектны традициягә әйләндерергә телибез киләчәктә. Радиомарафонда катнашырга татар эстрадасының популяр артистлары Артур Салихов, Ромил Шарапов, Зарина Хасаншина, Илнат Фархуллин, Илмир һәм Айгөл Зиянгировлар, Илшат Сафин килгән иде. Эмоциялар безнең бик әйбәт, яхшы кайфлар алдык, көчле дәртләр алдык. Бу марафонда мин күңел радиосында беренче тапкыр шугалы сөйнеп килдем, шугалы шатланып килдем, күңел белән килдек. Менә хәзер сөйнеп кайтып китәбез. Менә кайтасы да килми әле хәбәр килгәч. Мин гомумән радиоларга йөргә яратам. Әңгәмә кырыга рәхәтләнеп ял итә, үзе бер ял бит инде ул. Күңел республика радиостанцияләре арасында 30 сәгать тәнәфессез эфирда эшләп радио рекорд куйган иде. Мондый радиомарафон ел саен яхшы традициягә әверелер дип планлаштырыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.